Татарстанның дәүләт сынлы сәнгать музейы танылган Мәскәү рәссамы һәм графигы Андрей Есионовның Татарстан Республикасы дәүләт сынлы сәнгать музейының хәзерге заман сәнгате галереясендә күргәзмәсен ачты. Күргәзмә башлангыч нәтиҗәләр исемен йөртә. Һәм бу очраклы түгел, әмма ул үз юлында яңа перспективалар эзләүне һәм үзләштерүне дәвам итә. Ул үсә һәм үзгәрә. Андрей Есионов кешелекнең мөһим темаларына традицион дини һәм фәлсәфи медиатив, зур һәм катлаулы калкулыклар язарга мөмкинлек бирүче сирәк һөнәри техник осталыкка ия. Ул хәзерге Россия мәдәнияте һәм сәнгате эшлеклеләренең, шулай ук зур масштабтагы сәяси фигураларның композицион портреты мастеры. Устаның әсәрләре Россиядә һәм чит илләрдә урнашкан күп кенә музейларда саклана. Алар арасында Татарстан сынлы сәнгать дәүләт музее җыелышында да бар. Һөнәри җәмәгатьчелек бәяләре һәр вакыт югары, тамашачылар симпатиясе рәссамның күргәзмәләрендә эшләүләрен даими озата бара. Әлеге күргәзмә 31 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Работа для меня, во всяком случае, это рожденный мой ребенок. Һәр картинам үз балам кебек якын. Һәр эшемә тулы әсәр, аерым бер китап сыйдырам. Картиналарым кинәт кенә барлыкка килми. Рәсемне төшергәндә хисләр булмаска да мөмкин. Сине рәсем герое кулыңнан тотып йөртә шикелле. Минем эшләремдә күпчелек кешеләр сурәте, башка юнәлештә мин сирәк язам. Кешеләрне ясау миңа күпкә кызыграк. Чөнки һәр вакыт тормыш турында язасың. Ә тормыш ул минем күзәтүем. Үз картиналарым турында сөйләү авыр миңа. Аны халыктан, тәнкыйтьчеләрдән сорарга кирәк.